Милләтнең язмышы ул бит инде үзебезнең милләтчеләр, менә безнең үзебезнең кулыбызда. Шуңа күрә инде әлеге алтынчы съезд Бөтендөнья татар конгрессына шундый илебезнең җир шарыннан җыелган безнең татарларыбыз, алар барысы да уй-хисләре белән, теләкләре белән, барысы җаннары белән шушы милләт кайгырту сораулары белән монда киләләр. Һәм, билгеле, барысы да бүгенгесе көндә бөтен дөнья безне күзәтә һәм бөтен татар халкы күзәтә. Алар барысы да бүгенге заманда, бүгенге глобаль заманада үзләрен олы халык итеп күрәселәре килә. Ә бит инде чыннан да ул шулай, ул билгеле шулай да. Шуның өчен бүгенге менә башланып китә торган конгресста бөтен уебыз, фикеребез теге булган эшләргә шундый уңай мөнәсәбәт булып, киләчәккә яңадан яңа идеялар белән милләтебезне тагын да алгарак күтәрергә. Ә без моны инде билгеле, мондый бу эшләрне эшләгән элек тә һәм киләчәктә дә татар үзенең урынын дөньяда, бөтен халык арасында тагын зур итеп табыр һәм билгеле зур адымнар белән алга таба барыр. Исәнмесез, сәламүалейкүм, милләттәшләр. Мин Якуп Акчура. Türkiye ilinin İstanbul şehrinden kildim. Анда İdil Cemiyeti урынбасары. Kongreske минем ikinci kilibim. Munda mine tügerek üstellerde Tatar mühacirleri müzeyi hem Tatar halkının Porte Galerisi'nde çıkış yasarga kildim. Mühacirler turunda fikirlerimi eyterge eteleyim. Mine biz Tatarlarında muhacir halk, hamanda muhacir biz. Şunun turunda öz fikirlerim, öz uylarım var. Şularına eyterge kildim bunda ümitlerim şular.